Николаевка районы Зур Ширкли авылында туып үскән Мәрьям Сәбит кызы Айбулатовага багышланган концерт программабыз дәвам итә. Бүген аның 60 яшьлек матур юбилее. Әлеге гомер тантанасы белән кайын сеңлесе Тәнзилә, кияве Мөнир, килене Алсу, ыныклары Мәдинә һәм Усман. Әлеге теләкләргә кызлары Мәрьям гаиләсе белән дә бик теләп кушылып, ихластан кытлыйлар. Әгәр бу дөньяда бармы сезнең өчен арагызда үрнәк кеше, сез сыклана ала торган кеше дип сорасалар, шиксез бар дияр идек. Ул да булса Мәрьям җиңгәбез. Әйе, ул бар яктан да уңган, булган хатын. Үз көче белән Аллаһ Субханәһу ва Тәгалә ярдәме аркылы мәчеткә йөреп, гарәп хәрефләрен өйрәнде. Кулына Коръән китабы тотып, изге сүрәләрне укып, тыйганнан тыелып, бары кушканлыгына үтәп килүче кардәшебез ул. Бүгенге көндә Аллага шөкер, мәҗлесләрдә дә башкарып чыгала инде ул. Аның бәхетедер инде. Ул һәр ел хаҗ кыла. Шөкер, мул тормышта матур гомер кичерде ул дисәк, ялгышмабыз. Абыебыз Муса белән 3 балаларын үстереп, аларга яхшы тәрбия бирергә тырыштылар. Өчесен дә башлы күзле итеп, олы тормыш юлына чыгардылар. Кызлары Гөлсинә кичкенәдән үк бик акыллы, тырыш бала булып үсте. Бала чактан үк йомыш йөртүчебез дип атый идек без аны. Үсеп җиткәч тә ул иң матур ягы булып, туганлыкны саклап калып, кардәш җанлы кеше булып яши. Изге кичләрдә садакалар өләшеп, барыбызның да хәлен белә. Уллары Айсә дә әтисенең бер күз карашыннан барын да аңлап үсте. Бик тырыш булуы белән яшьтәшләреннән аерылып торды. Кызы Әлфия үзеннән ерактарак Самарада яшәсә дә, шулай ук туганлыкны онытмый. Әгәр шәһәрдә булырга туры килсә, ул бик тиз ара мул табын корып, тәмле ризыклар пешереп, безне кунак итә. Кайнанасын да үз әнисе сыман бик матур тәрбияли. Ә инде пөхтәлек аның канындадыр мөгаен. Идән юуына гына без кичкенәдән үк шул кадәр сыклана идек. Шулай бар эшне дә җиренә җиткереп эшли ул. Кызганычка каршы, абыебыз Муса гына 53 яшендә үлеп китте. Җиңгәбез пәйгамбәрләр сабырлыгы күрсәтеп, ярты җанын соңгы юлга узатты. Бүгенге көндә улы Айсә, килене Алисә, ыныклары Асия һәм Хава белән гомер кичерә. Килене Алисә дә кайнанасы сыман ук бар яктан да бик уңган, ачык йөзле, йомшак күңелле кеше. Капка төбеннән ук каршы алып, җылы кабул итеп, аралашып яшибез. Бүген җиңгәбезне кытлап, иң җылы теләкләрне җиткерәсебез килә. Алда да аңа саулыкка, исәнлеккә төренеп, бала аныкларының, туганнарының хөрмәтен тоеп, озак еллар яшәргә насыйплар кылсын. Бәла-хаза, кайгы-хәсрәт аларның өйләрен читләтеп узсын. Мәрьям җиңгәбез каршылый 60 яшь тулган көнен. Бу дөньяга тәүге тапкыр нык аваз салган көнен. Кулында Коръән китабы, калбендә динебез, сыкланып хөрмәт итәбез, яратабыз аны без. Теләгебез юбилейда исәнлек, саулык аңа. Бирсен Раббым җитәрлек күк бәхет, шатлыгын сиңа. Килен булып төшкән идең, үз ападай яраттык. Гомер буе безгә таба бары хөрмәт тараттың. Бала аныклар яратсын, туганнар хөрмәт итсен. Якыныбыз 100 яшенә исән сау барып җитсен. Хөрмәтле Мәрьям Сәбитовна, якыннарыгыз юллаган матур җырны тапшырмый калмыйбыз. Бу җыр бәйрәмегезне тагын да бизәр дип өметләнәбез. Якыннарны, дус-ишләрне табыннарга чакырган көн. Кутлы булсын туган көнең, җырлы булсын туган көнең. Бәхет, шатлыкларны йөп алып килсен туган көнең. Бәхет, шатлыкларны йөп алып килсен туган көнең. Deyip sina tileklerini yaudırabız. İsenlik, sağlık dağına uçsun ide kileceğin.
Құтлы болсын туған күнің, жырлы болсын туған күнің, бақыт шатлықларны үйіп, алып келсін туған күнің. Yırtığızны жылы құяш үшітмәсін салқынларда, періштәләр қанатларын жайсын ине юлығызда. Құтлы болсын туған күнің, жырлы болсын туған күнің, бақыт шатлықларны үйіп, алып келсін туған күнің. Бәхет, шушы бәхет ташламасын, һәр бір изге теләгегез тормышларга ашып торсын. Құтлы булсын туган күнең, җырлы булсын туган күнең, бәхет шатлыкларны үйеп, алып килсен туган күнең. Құтлы булсын туган күнең, җырлы булсын туган күнең, бәхет шатлыкларны үйеп, алып килсен туган күнең, бәхет шатлыкларны